алға дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы. Яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Язмышларга борылышлар кертеп, Ходай бирә меңнән сынаулар. Мәхәббәт һәм сөю булган чакта, кабул була барлык юраулар. Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем кулым синең кулыңда. Кеше килә җиргә сыналырга, чиратлаша бәхет сагышы. Канат куя һаман алга дәшә, ераклардан яшьләр